Исәнмесез, ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Студия Сәрия Хәбибуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Биадрон, ягъни ике аяклы һөҗүмче кем ул? Интернеттан файда көтергәме, зыянмы? Җинаятьчеләр алар шундый кешенең бик нечкә психология ягын аңлыйлар. Галимнәр эләккән тузак. Нигә алар туган телне саклау турындагы диссертацияны русча яза һәм татарчага тәрҗемә итә? Ничек татар теле буенча русча диссертация язарга була? Тузга язмаган хәл. Район башлыклары һәм министрларның рейтингы. Кем өскә, кем аска. Ул инструментның яхшы булуын аңлагач, алар туры эфирларда башкара башладылар. Алар кешеләр белән комментарийларда да сөйләшергә башладылар. Ул айга менергә теләп, кояшка юл тота. Ни өчен Татарстанның ел укытучысы конкурсында төзүче Радик Хабиров җиңде. Чын тере эш эзләгән булган күңелем. Бер күрешү, бер гомер. Мөселманнар республика ифтарына җыелды. Без бер тапкыр гаеттә генә очраша идек, шатлана идек. Крокус Сити холдагы теракттан соң 7 көн узды. Белгечләр әлеге һөҗүмне Яңа Россия тарихындагы иң зур фаҗигаләрнең берсе дип атады. Безнең ил халкы заманында Беслан, Нордос кебек террорчылык актлары шаһиты булган иде. Монысы бөтенләй башка шартларда СВО барган вакытта башкарылды. Аны оештыручылар катлаулы вакытта куркыту, котку тарату кебек максатларны күздә тоткан булырга мөмкин дип белгечләр. Әмма без атна дәвамында халыкның әлеге кайгыны уртак кайгы буларак кабул итүен, шунда ук ярдәмгә алынуын күрдек. Бу фаҗигадан соң әйләнешкә яңа төшенчә керде. Биодроннар. Ул моңарчыда бар иде. Аны кемнеңдер кушуы буенча мошенниклык гамәле кылучыларга карата кулландылар. Крокуста хәл күрсәтте, чит йогынтыга бирелүчеләр, ягъни биодрон вазифасын үтәүчеләр террорчылык адымына да бара. Чит кешеләрнең манипуляция тузагына кемнәр эләгә? Интернетта үзеңне һәм балаларны ничек сакларга? Эмоциональ бәйлелеккә эләкмәс өчен нәрсәне белеп торырга кирәк? Рүзәл Шарипов репортажы. Бөтен кеше дә кайгыра инде хәзер. Ял итәргә тиеш булган кешеләр барсы да алар вафат. Яшьтә үлделәр инде. Балалар повинны кешеләр үлгәндә. Халыкның бердәмлеге күренде инде. Мәскәү өлкәсендәге фаҗигадан безне 7 көн, ә вакыйга урыныннан 860 чакрым айыра. Әмма Татарстан халкы бүгендә Крокус Сити холдагы терактны үз кайгысыдай кичерә. Атна башында күңел фаҗигалы üzелгән гомерләр өчен ярсыса, аннары җинаятьчеләрнең эзенә төшү яңалыклары белән яши башладык. Мәскәү суды карары белән чикләнүчеләрнең тикшерү вакытында сак астында булачагы билгеле булды. Пәнҗешәмбе тагын бер ир-атны кулга алдылар. Белгечләр аларны биодроннар дип атады. Ни өчен хәзер биодроннар дигән төшенчә барлыкка килде һәм нигә 21 гасыр террорчыларын хәзер нәкъ менә шулай атыйлар? Эш шунда ки, ниндидер көчләр дигәндә кешене социаль челтәрләр ашам алдан программалаштыра. Дронга алдан программа керткән кебек һәм нәтиҗәдә кеше алдан кушылганны уйламыйча эшли башлый. Татарстан буенча карасак, бу күренешнең беренче карлыгачы дип Казанның 175-нче гимназиясендәге фаҗиганы атап булыр иде. Монда да бит белгечләр фикеренчә һөҗүмче интернет йогынтысында булган. Бу төшенчәне бездә беренче тапкыр 10 көн элек әле Мәскәү терактына кадәр үз чыгышында Татарстанның яңа эчке эшләр министры Дамир Садретдинов кулланган иде. Ул ике аяклы дрон дип әби бабайларны алдап, акча урлаучыларны атады. Алар белән чит илдән кул үзәкләр аша идарә итәләр ди. Биодроны, когда беспилотников. Биодрон ул ике аяклы дрон. Аның белән чит территориядан идарә итәләр. Зыян китерә торган программаны гадәттә буш урынга кертүе җиңел. Алар шуны күздә тота да. Шуңа хәзер безгә моның белән көрәшергә кирәк. Без соңгы 10 елда интернетның көчле йогынтысында яшибез. Аның белән син бергә бер каласың һәм шул харап итәдәм. Чит йогынтыга күбесенчә үз эшенә бикләнгән, артык аралашмый торган кешеләр эләгә дип психологлар анда шундыйларны эзлиләр дә. Там на первых порах может не быть даже конкретного человека, который туда направляет. Это вот как по... Беренче стадиядә кеше интернеттагы язмаларны укып утырганда аңа йогынты ясаучы булмый. Интернеттагы гади контентны күреп, кеше башта борчыла башлый, аннары күңел төшенкелегенә бирелә. Бу әйләндереп куйган конус кебек. Төбенә төшкән саен кешенең элеккеге халәткә кайту ихтималы кими. Төбенә җиткәндә аның тормышка карашы тулысынча үзгәрә. Шуңа хәзер дистанцион кураторларның төп бурычы шундый капкыннар куеп кешене эләктерү. Здесь задача у дистанционных кураторов вот создавать такие воронки. Водоворот иде.
менә водоворотка эләгәсең дә и все. Мондый халәттә кеше үзенә кул салырга я аңа вәгъдә ителгәннәргә ышанып, башка җинаяткә тартылырга мөмкин. Психолог Гөлназ Гарипова төрле елларда җинаять кылучыларны дәвалаган. Ким дигәндә 15 кеше белән эшләргә туры килә. Утырткач там зур срокларга шунда гына уйлана башлыйсың. Нишләп мин анда барып кердем? Нишләп, нәрсә уйладым мин? Анда уйларга вакыт юк диләр алар. Анда бит скорость белән тиз генә обрабатывает и все. Они говорят на том языке, на котором говорит тот человек, именно, который что-то ищет. Алар аңлап алалар, нәрсә ул ищет. Ул ищет икән любовь. Аңа әйтәләр, синең все будет любовь, будет, все будут тебя любить. Бу атнада илнең төрле төбәкләрендәге яшьләргә социаль челтәрләр ашам, хат таратучылар саны кисәк артты. Моны Росгвардия белгечләре раслый. Миллионнар вәгъдә итәләр, тәкъдимне кире каксаң яный башлыйлар. Бүген белгечләр ата-аналарга мондый йогынтыдан баланы ничек сакларга киңәш бирә. Вербовщиклар, шушы җинаятьчеләр, алар шунлатта кешенең бик нечкә психология ягын аңлыйлар. Шуңа күрә баланы социаль челтәрдәге шикле тәкъдимнәргә һәм хәбәрләргә җавап бирмәскә дип өйрәтергә кирәк. Көйләнешләр куярга кирәк. Сезгә башка тыш һәм белмәгән кешеләр яза алмасын өчен. Йогынтыга балачактан бирле психологик проблемалары җыелып килгән кешеләр бирелә. Бездә аралашу бетте. Шунлыктан бала үз эченә бикләнә һәм инде ул менә төрле хәбәрләргә үзен күрсәтү өчен, бигрәк тә бу яшь үсмерләрдә үзләрен дәлилләү өчен, алар инде үскән хәзер әти-әниләрдән теге зависимый түгел. Әгәр дә кеше үзен чын шәхес итеп хис итә икән, бу чиракта ул андый адымга бармаячак. Анда тышалар, сез беләсезме дип инде миңа просто белмәгән кешеләр яза, мин аңламыйм нәрсә икәнен. Спам дип уйладым, аннан үземнең улым язды, әни атышалар, син беләсеңме дип инде. Алсу Фазлыеваның улы узган җомгада Крокус Сити Холлда булган. Анда бер төркем Татарстан биючеләре ярышта катнаша. Балаларның кайберләре киләсе турга узмавын белгәч кайтып китәм. Фазлыевларның улы да фаҗига вакытында юлда була. Кая йыгласыңны белсәң, алдан салам түшәп куйырмын дип әйтәләр бит. Biz bilmiymiz балаларны өйдә бикләп утыруда дөрес әйбер түгел. Ләкин менә безнең өйдә курку булды инде, без берничә көн өйдә утырдык. Күргәнебезчә, мондый вакыйгалар җәмгыятькә психологик тәэсир ясый. Халык хәзер тәүлек әйләнәсе мәгълүмат ташкыдында. Аның рәсмие дә, имеш-мимеш дәрәҗәсендәгесе дә бар. Курку хисе биләп алган чакта контроль югала. Критик фикерләүне үстерергә, күтәрергә кирәк. Критик фикерләү ул барысына бер юлы ышанмаска, шикләнергә, логик хаталар һәм фейк һәм манипуляцияләрне эзләү, шулай ук үз-үзенә дөрес сораулар бирергә. Мәскәү өлкәсендәге фаҗигадан соң кеше җәмәгать урыннарына азрак чыга башлады. Бу атнада кайбер кибетләрдә йөрүчеләр уртача 20%-ка кимегән. Кеше күп җыела торган урыннарда иминлек чаралары көчәйтелде. Бер-беребезгә тагы да игътибарлы булырга кирәктер. Алар бит кеше арасында яшәгән, әзерләнмичә башкарыла торган эш түгел, сакланырга телибез икән, барыбызга да катнашырга туры килә. Гади кеше ул иҗтимагый оешмалармы, диаспоралар белән эшли торган оешмаларның да бүгенге көндә эшен күпмедер дәрәҗәдәргә үзгәртергә тиештер. Мәскәүдәге фаҗига безгә җәмгыятьнең кирәк чактан бердәм була алуын ачык күрсәтте. Рузель Шарипов, Данил Филатов, Алмаз Зияддинов, Адымнар. Кышкы кар коллапслары һәм алар белән көрәш, транспортның тотырыклы йөрмәве һәм аны хәл итү, СВО зонасына барып якташлар белән очрашу һәм аларга даими ярдәм күрсәтү. Татарстан район һәм шәһәр башлыкларының эш гамәлләре матбугатта һәм аларның медиа нәтиҗәлелегендә ничек чагыла. Промрейтинг тикшеренү агентлыгы 2023 елның соңгы 3 ае буенча шундый рейтинг төзегән. Җитәкчеләр кайсы яктан телгә алынган, социаль челтәрдә никадәр активлар, халык сорауларына үзләре җавап бирәме? Менә шуларны өйрәнәләр. Кайсы вакыйгалар җитәкчеләрне өскә күтәрә, кайсыларын аска ташлый. Моны Рания Абдрахманова белгечләр белән анализлап карады. Медиа рейтинг ул масса күләм мәгълүмат чараларында һәм социаль челтәрләрдә телгә алына торган кешеләр яисә оешмалар исемлеге. Беренчедән, медиа киңлектә объектның ничә тапкыр телгә алынуына, икенчедән, нинди сыйфатлары яктыртылуына нигезләнә. Шул рәвешле төрле яклы бәяләмә барлыкка килә. Һәм белгечләр фикеренчә, әлеге рейтингны дөрес итеп файдалану җитәкчеләргә халык белән элемтәне ныгыту өчен нәтиҗәле чара булып тора.
Тикшерүү нәтижесі буенча 2020 елда бірінші бешлекке Казан мэрі Илсур Метшин, яңа прокурор Альберт Сүйергулов, тикшерүү комитеті жетекшісі Валерий Липский, Түбәнкама һәм Әлмәт районнары башлыклары Рамиль Муллин белән Тимур Нығманов кірген. Татарстан прокуроры 3 ай ішінде медиада рекорд күрсәткеч 51 баскычка үскәменә. Хәзерге вакытта мин уйлыйм, бездә теге хукук саклау органнарына игътибар бик зур һәм бездә гомумән хәзер теге матбугатны, телевидение бөтенесен ачып карасан, башлыча менә хукук саклау органнарының комментарийларына бик күп игътибар иткәнен күрәбез. Татарстанга яңа килгән прокурор, әлбәттә, вакытлы матбугат чаралары тарафыннан аңар белән кызыксыну зур иде. Ул хакта бик күп яздылар. Шуңа күрә ул 50-нче урыннан инде 2-нче урынга күтәрелгән. Бу нәрсә хакында сөйли? Аның эшчәнлегенең киңҗәйлүеме, яисә аңа яңа бер инде ул яңа чиновник буларак аңа инде кызыксыну арту. Исемлекне өйрәнүне дәвам итсәк, 30 баскычка күтәрелгән җитәкчеләр бар. Сарман, Питрәш районнары башлыклары Фәрит Хыснуллин белән Илхам Кашапов, Казанның авиатөзелеш һәм Яңа Савин районы җитәкчесе Фәнис Нурмөхәммәтов, социаль фонд идарәчесе Эдуард Вафин. Алар СВО зонасына гуманитар ярдәм җыйган һәм илткән өчен күтәрелә. Анда ниндидер завод ачылган, ниндидә булса зур тискәре чара булган. Шуңа күрә теге исә бу район, аның җитәкчесенең эшчәнлек масштабы бик зур булмаса да, вакыйгаларга карап, ул хакта медиа пространствода мәгълүмат күп булу мөмкин. Терлекләрдә бруцеллез авыруы ачыклану Әтнә районы башлаган 27 позициягә төшерә. Аскарак күчүчеләр арасында сәламәтлек саклау министры, Чүпрәле һәм Минзәлә районнары башлыклары бар. Иң начар күрсәткеч бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Ирина Волынецта. Агентлык белгечләре язуынча, бу аның «Слово пацана» сериалына карата фикеренә бәйле. Иң түбәнге өлешендә район башлыклары шактый күренә, әмма ләкин аларның бөтенесен рейтинглары тискәре түгел, уңай. Демәк, алар хакында аз язганнар, демәк, алар үз эшләрен алып барганнар, нинди дә булса тискәре бу вакыйгалар ул районда булмаган. Хәзер бит инде шундый заман, эшләр алдыннан башта 27 тапкыр сөйлиләр, эшләгән вакытта 25 тапкыр, эшләп бетергәч 47 тапкыр сөйлиләр. Менә шундый кешеләр, алар медиа рейтингның еш кына өстәге позицияләрендә булалар. Ә кемдер ул теге беренчесе сөйләү түгел, эш дип әйтә дә эшләп кенә куя, ул кешеләр кай вакыт еш кына кызганыч медиа рейтингның астында булып чыга. Безнең Илдус Фатиховичның позициясе шундый: башта эшлибез, нәтиҗәсен күрәбез, аннан соң күрсәтәбез. Лаеш медиа киңлектә еш яктыртыла торган районнарның берсе. Илдус Зариповның социаль челтәрләрдә үз сәхифәсе бар, әмма аларны нигездә эш өчен файдаланабыз диләр. Бу медиа рейтинг ул безнең эшне бәяләүче инструмент түгел бүгенге көндә. Ул безгә ниндидер теге подсказка бирә, кешеләрнең теләкләре, аларның проблемалары, аларның сораулары, менә бу безнең бүгенге чиракта беренче чиратта, әлбәттә. Гомумән белгечләр бу медиа рейтингны идарәчеләрнең түгел, аларның матбугат белән элемтә өчен җаваплы хезмәткәрләре эшчәнлегенә бәя дип саный. Он позволяет увидеть рейтинг башлыкларның билгеле бер вакыт аралыгындагы медиа активлыгын гына бәяләргә мөмкинлек бирә. Ул аларның әһәмиятле темаларга карата гаммәви позициясын күрсәтә. Яңалыкларга карап, кимендә 2-3 пост куябыз. Гөлнур Хабибуллина авыл хуҗалыгы министрлыгының матбугат белән элемтәсе өчен җаваплы. Министр Марат Җабаров рейтингта тотрыклы 12нче урында, чөнки темаларга ихтыяҗ кичермибез диләр монда. Бездә инде ул ярминкәләр, хәзер язгы чорда инде ул чәчү эшләре. Дөресен әйткәндә, безгә эшләү берникадәр җиңелрәк, чөнки безнең министрлык ул халыкның борчыган сорауларга җавап бирә. Ул беренче чиратта азыклык иминлеге. Бездә диалог регионнар дигән оешма эшли. Алар җитәкчеләрнең социаль челтәрдәге активлыгын анализлый. Район башлыклары башта бу эшчәнлеккә өстәмә эш буларак тискәре карасалар, бүген халык белән элемтә өчен мөмкинлек булуын аңлый башлаган. Безнең хәзерге вакытта 45 районның башлыгыннан 40-ы төрле челтәрләрдә эшли. Ул инструментның яхшы булуын аңлагач, алар туры эфирларда башкара башладылар. Алар кешеләр белән комментарийларда да сөйләшергә башладылар. Узган ел инцидент менеджмент системасы социаль челтәрдә халыктан килгән 70 мең мөрәҗәгатьне терки. Зур сан. Әмма бу төбәктә проблемалар күп дигән сүз түгел ди белгечләр. Киресенчә, халык медиа киңлекне тормыш сыйфатын яхшырту өчен куллана һәм оператив җавап ала. Чөнки социаль челтәрдә тиешле оешманың җавап бирү вакыты кәгазь хатка караганда кыскарак. Рани Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Ләйсән Сәитова, Гадел Миндубаев. Адымнар. Татар телен һәм мәдәниятен фән аша саклау проблемасы бу атнада беренче тапкыр зурдан көн кадагына чыгарылды. Татарстан рәисе каршындагы мәдәният советы вәкилләре 10 елга сузылган катлаулы мәсьәләне ачып салды.
Шуларның иң җитдие галимнәребезнең фәнни диссертацияны татар телендә яклый алмавы. Аның беренче сәбәбе федераль закон таләбе. Россия хөкүмәте карарында акка кара белән диссертация советына диссертация рус телендә тапшырыла дип язылган. Язганыңны рус телендә яклыйсы да әле. Бу хәл 12 ел элек башлана. Ул вакытта федераль документта диссертация предоставляется диссертационный совет, как правило, на русском языке дип язылган була. Безнең галимнәр шушы мөмкинлектән файдалана да. Аннары федераль үзәк нибары 2 сүзне, как правило, сүзен алып ташлый. Шуның белән татар галимнәренең татарча язуы мәгънәсен югалта, буш хезмәткә әйләнә. Татар мәдәниятенә кагылышлы фәнни тикшеренүләр алып баручы галимнәр үзләренең диссертацияләрен алар бары рус телендә якларга тиешләр. Сәбәбе безнең татар телендә антиплагиат программасы продукты юк. Ничек татар теле буенча урысча диссертация язарга була? Мин шуңа күрә күтәрдем дә бу проблеманы. Тозга язмаган хәл. Татар телендә антиплагиат программасын булдыру фикере моннан 10 ел элек барлыкка килгән. Зур эшкә КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты белән берлектә мәгълүмати технологияләр һәм интеллектуаль системалар институты алына. Бу атнада аның тәҗрибә версиясын тәкъдим иттеләр. Лекеге Советлар Союзындай республикаларда яшәүче халыкларның телләренә килсәк, әлегә бүгенге көндә рус теле буенча менә мондай программа бар һәм әрмән теле буенча. Бу ачык чыганакларда. Башка халыкларның һәм башка илләрнең әлегә ачык чыганакларда менә булай тулы канлы эшләүче программалары юк дип әйтергә була. Программаны тулыландырып торалар, иң мөһиме базаны киңәйтү. Без татарча фәнни хезмәтләребезне рәхәтләнеп анда тикшерә алабыз. Шул ук вакытта без аның оригиналлыгын, чын булуын, авторныкы булуын күрсәтә алабыз. Әгәр дә татар телендә андый программа юк икән, димәк без моңа кадәр әйтелгән фикерне үз фикеребез итеп кабат-кабат меңнәр тапкыр кабатларга мөмкин. Ләкин бер генә кабатланган фикер яңадан бу фикернең үсешенә китерми, фикер үсештә булырга тиеш. Димәк, татар телендә авторлыкны тикшерү программасы булды. Аны гамәлгә кертү белән татар телендә язылган фәнни эшләр күләме артырмы? Мин әдәбиятчы буларак, чынлапта филология фәннәре докторы дигән гыйльми дәрәҗә алу өчен диссертациямне 2012 елда якладым. Әлфәт Закирҗанов хәзерге татар әдәбияты белеме темасына багышланган диссертациясын татар телендә яза, әмма татарча якларга рөхсәт булмый. Диссертация яклау советларының положенияларында диссертациялар кагыйдә буларак рус телендә язып яклана дигән норма бар иде. Ләкин 2013 елда ул менә бу ике сүз кагыйдә буларак, как правило, дип әйтелә инде рус телендә, ул төшеп калды. Шуннан соң инде без бөтен диссертацияларны бары тик рус телендә генә язып яклау алдына килеп бастык. Билгеле, бу мондый шикләү менә милли телләрнең, татар теленең фәнни стилен үстерүгә шактый җитди йогынты ясый, аны чикләүгә китерер. Күз алдыгызга китерегез. Татар галиме татар телен саклауга багышланган хезмәтен рус телендә яза һәм яклый. Бу башка сыймаслык хәл, әмма әлегә башкача булмый ди галимнәр. Билгеле, татар телендә язылган хезмәтне татар телендә яклау теләге бар иде. Ул миңа җиңелрәк. Барыбер үзеңнең фәнни хезмәтеңнең башкаларга да килеп җитүен, аларның да аның белән танышуын һәм минем хезмәтләремә сылтама бирүләрен дип әйтим, яисә мөрәҗәгать итүләрен теләп калам. Бу ичратында бер яктан галим гөләмәне үзара аңлашып, бер өлкәдә, фән өлкәсендә безгә эшләргә шартлар тудыра. Галимнәрне аңлап була. 10-15 еллык эзләнүләрдән соң туган хезмәт Татарстан фәне кысаларында татар телен камил белгән галимнәр өчен генә калса кызганыч. Балалар әдәбияты буенча диссертация яклаган вакытта, мәсәлән, мин үзем Азәрбайҗан, Каракалпак әдәбиятлары, балалар әдәбиятлары буенча язылган диссертацияларны русча укыдым, карадым. Менә шуңа күрә русча язып яклау ул бер яктан әдәбиятны дөнья аренасына чыгару һәм таныту дигән сүз. Әллә телне сакларга, әллә татар фәнен рус теле аша дөньяга танытырга. Закон кабул ителгәнче 2007-дән алып 2013 елга кадәр Татарстанда 100гә якын диссертация якланган. Шуларның 40% татарча була. Татар телендә фәнне без ничек үстерә алабыз? Ярый, бу бер юл журналлар дип әйтик инде. Икенче юл менә безнең конференциялар уза, ниндидер чаралар уза. Алар билгеле нинди телдә,
Монда күп чаралар безнең институт тарафыннан алар татар телендә уздырыла. Билгеле коллегаларыбыз татар телендә хезмәтләрне яза. Ләкин нинди сорау туа? Алар рус телле фәнни дәрьясенә ничек керә алалар шул хезмәтләр? Менә диссертациялар русча языла яклана, шул ук вакытта чит телләрдә дә язып якланырга мөмкин. Андый ул турда да положениеларда норма бар. Ләкин ул чиракта инде әйтик диссертация инглиз телендә язылган булса, аның рус телендәге версиясе да яклауга тәкъдим ителергә тиеш. Ягъни диссертация советына параллель русча һәм инглизчә, я булмаса башка телдә. Бәлки шушы юлны да карарга кирәктер. Әлбәттә, бу мәсьәлә әлегә закон чыгаручыларсыз хәл ителә торган түгел. Хәзер фәнни хезмәт язып яклау һәм аны туган телгә тәрҗемә итү галимнәрнең үз ихтыярыннан гына тора. Алия Хәйретдинова, Гаделмин Дубаев, Адымнар. Татарстан мәктәпләренә яңа форматтагы укытучылар килә. Без моны 2нче елын рәттән ел укытучысы конкурсы аша күзәтәбез. Алар китаптагы дәресне укып чыгучы гына түгел. Алар баланың дусты, аны тәрбияләүче һәм үстерүче. Ел укытучысы булып танылган Радик Хабиров та әнә шундыйлардан. Ул физика укыта, белеме буенча төзүче. Бу репортажны әзерләгәндә интернеттан аның мәктәп турында әйткән фикерләрен барладык. Менә төзүче булыргамы дигән сорау тугач, ул мин бизмәннең 2 тәлинкәсен күз алдына китердем. Берсендә таш йортлар булса, икенчесендә балалар дигән. Укучы учак ул, аны кабыза белергә кирәк. Айга менергә теләсәң, кояшка юл ал дигән ул. Татарстан данын Россия конкурсында яклаячак Радик Хабировтан Фәйрүзә Мәҗитова да бер дәрес алып кайтты. Безнең нәү бутылка эчендә хәзер кайнар су. Ул һәр дәресне әнә шулай гади итеп аңлата. Физика законнарын төшендергәндә көндәлек кулланыштагы савыт-саба җиһазлар хәрәкәткә килә. Тәҗрибәләрне балалар тында алмый күзәтә. Киләүчеләр бармы бутылканы ачырга? Әйдә. Танышканы аш, без барыбыз да таныйбыз бутылканың ачылган тавышын. Шулай итеп, нәтиҗәдә, димәк ки, бутылка эремәгән, кайнар су нәтиҗәсендә атмосфера басымы аны бераз кыскан. Радик Хабиров 108нче мәктәпкә килгәч, физикага игътибар аеруча арткан. Балалар фәнне 7нче сыйныфка килгәнче үк программадан иртәрәк өстәмә дәрес буларак өйрәнә башлый. Чөнки мәсәлән 5-6 сыйныфта бала уже аңларга риза, әзер, аны уже баш эшли дип әйтик. Бәлки теге формулаларсыз гына булса да, тирән формулаларсыз, но в целом ниндидер бер күренешне, ниндидер бер процессны аңлатып була. Шуның өчен университетта укыганда шундый бер фикер килде инде, бик яхшы булыр иде дип мәктәптә үк балаларга физика өйрәтә башласак, уже башлангыч сыйныфта ук дип. Радик Хабировның укучылары физикадан олимпиадада җиңә. Бердәм дәүләт имтиханын 90 балга тапшыручылар бар. Иң мөһиме ул түгел ди укытучы, баланы фән белән кызыксындыру һәм аны тормышта куллану. Бала мәктәпне чыгып киткәч, ничәдер ел узгач, мәсәлән, аның башында нинди белемнәр кала һәм ничек ул белемне ул куллана һәм ничек күрә белә башлый тормышта. Әгәр ул мәктәптә генә кирәк булды икән, ул белем кирәк түгел инде. Если бы не было Радика Рифовича, мы бы не знали, как работает электричество и как устроен наш мир. Ну, например, взяв уроки нашей физики, то, я думаю, они бы были намного скучнее, мы бы много могли не понимать, не знать. Әлеге кадрларны 2018 елда ук Россия күләмендә ел укытучысы конкурсында катнашканда төшергән булалар. Ул чакта Радик Хабиров мәгариф системасында эшли генә башлаган була. Узган ел укытучы һәм устоз елында классная тема дигән федераль конкурсның финалына чыга. Ток-шоуда катнашып, туры эфирда физикадан тәҗрибә үткәрә. Здравствуйте, дорогие друзья. Я Радик Хабиров, простой учитель физики в Казанской школе. Ни өчен физиканы укытырга алындың дигән сорауга фәнне яраттым ди. Татарча укыту тәҗрибәсе дә зур. Физиканы татарча укыттым. 2 мәктәптә эшләгәндә инде, получается, гимназиядә эшләгән, татар гимназияләрендә. Монда минем максат әлбәттә туган телендә арттыру иде бер яктан. Икенче яктан фәнне дә үстерү инде татар телендә. Нәселендә укытучылар юк. Мәктәпкә килүе үзе бер тарих. Чөнки кесәсендә мөгаллим дипломы да булмый. Ул Казан дәүләт архитектура төзелеш университетында 6 ел укыган. Тәмамлагач биналарны проектли башлый. Тик эше күңеленә ятмаган. КФУда квалификация алып мәктәпкә бара. Башта әзрәк шикләнгән булсам инде, бәлки, чөнки төзелеш юнәлеше ул шундый бик популяр, бик востребованный. Одногруппникларны алсам, безнең выпускта анда без 2 генә кеше не по профессии эшлибез, калганнар барысы да үзенең эшен шунда таптылар. Шуңа шикләнә идем башта, дөрес эшләдем микән дип инде мәктәптә эшләгәндә. Ләкин аннары эшли торгач, әкрен-әкрен балалар белән эшли башлагач, аңладым, как раз күңелгә шул кирәк булган инде. Шундый бер активный, чын, тере эш эзләгән булган күңелем.
бары тик биналар гына төзү түгел, шундай бер илебезнең бәлки киләчәген балалар төзү процессында катнашасым килгән. Радик Хабиров хәзер төзелеш университетына укучыларын экскурсиягә алып килә. Алар арасында булачак төзүчеләр дә, укытучылар да бар. Бу ике өлкә бер-берсеннән ерак кебек. Эш урыннары да, шартлары да, хезмәт хакы да аерылып тора. Үзеңне профессионал буларак, шәхес буларак үстерәсең икән һәм профессияңны яратасың икән, нинди генә өлкәдә эшләмә, барбер үзеңә тиешле, мәсәлән, шул акчаны, матди составляющийны үзеңә аласың инде. Аның эштән кайтканын гаиләсе көтә. Бу мизгелләрдә мәктәп тормышы икенче планга күчә. Күпкә түгел, иртәгесен кабат мәктәп, балалар, формулалар. Бөтен фокус шуңа таба юнәлтелгән булырга тиеш. Һәм нинди генә педагогик алымнар булмасын, приемнар, техникалар, нинди генә яңа технология булмасын, ул барысы да шул безнең балаларның уку процессын тагын да югары сыйфатка күтәрү өчен юнәлткән дип уйлыйм инде. Фирүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Адымнар. Изге Рамазан айының 3-нче атнасы тәмамланып килә. Аның иң күркәм вакыйгаларының берсе җәмәгать белән җыелып авыз ачу. Татарстан өчен зур ифтар булды. Республика ифтарының үз йөзе, үз тарихы бар. Татарстанда зурлап авыз ачу традициясе 2011 елда барлыкка килде. Ул вакытта Казанның 1000 еллык мәйданына 1000нән артык мөселман җыела. Быел ул кулачлырак та, үзенчәлеклерәк тә иде. Кулачлы чөнки республика халкы гына түгел, ислам динен тоткан башка ил вәкилләре дә кушылды. Быел махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләрнең гаиләләре чакырылды. Мәдәни программаны исә гаилә елына багышладылар. Милли тормышның бер бизәгенә үрелгән очрашудан Инзилә Хөсәенова. Казан экспода шундый җылы мөхит хөкем сөрә, бәйрәм рухы сизелеп тора. Рамазан аенда ифтарлар уздыру, гаилә белән идәгенә булсынмы, әллә инде туганнарың белән мәчетләрдәме, бергәләшеп авыз ачу инде матур гадәткә әйләнде. Аны республиканың һәрбер районында, һәрбер шәһәрдә генә түгел, хәтта чит төбәкләрдә дә киң кулачлы итеп уздырырга тырышалар, чөнки мондый чаралар безнең барыбызны берләштерә, дуслык, туганлык җепләрен ныгыта диләр. Без монда башка кешеләрне күрәбез, күңелгә рәхәт була, шулай эшләшәбез. Изге Рамазан аенда савап эшләү мөмкинлеге дә шуңа күрә әлеге чарадан күңелләрем сөенеп, тулыланып, тынычланып кайтам. Казаннан Касыймовлар ифтарга гаилә белән килгән Чулпан белән Айнур ике ул һәм кыз үстерәләр. Дини тәрбия үз үрнәгеннән башлана диләр. Уллары әтиләренә охшатып намаз укый, кызлары әнисе янында. Һәр кич ифтарларда бергә җыелышабыз, мәчетләрдә дә җыелышабыз, өйдә дә бергә ифтар сарабыз. Әби бабайлар белән җыелышкач, балалар шуны күреп үсәләр. Һәм алар өчен бу бик зур бер дәрес дип уйлыйбыз. Балык бистәсеннән Камаловларның бүген бәхетле көннәре. Улар Нияз махсус хәрби операциядән елга кайткан. Ифтарга аның гаиләсе белән җыелдылар. Ураза аенда теләкләр ике әтәгенә түгел, 70тән алып 1000гә кадәр языла дигән, савап языла дигән. Ул шулайдыр инде, Ходай Тәгалә шулай әйткәч, шулай булырга тиеш. Быел республика ифтарына СВОда катнашучы 15 егет һәм аларның 300дән артык гаилә әгъзасы чакырылган иде. Мондый бәйрәмнәр бик тә кирәк. Бергәләп дуга укырга, җегетләр өчен исән саухатлар кайтсын өчен, үйләренә, хатыннарына, балалары янына. Гаиләнең терәген без һәр вакыт тоябыз ди егетләр. Гаилә кыйммәтенең кадере турында вәгазьдә Рауил хәзрәт Зөфәров сөйләде. Республика ифтары проекты 10 ел элек башланды. Соңгы 4 елда аны Казан экспода уздыралар. Һәр вакыт республика җитәкчелеге катнаша. Быел да Рөстәм Миңнеханов улы белән килде. Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев тә монда иде. Намаз укучылар арасында без Марат Әхмәтов, Илсур Метшиннарны, Данис Зариповны очраттык. Бу очрашу урыны гына түгел, кешеләрне рухи яктан баету, иманны ныгыту һәм изге эшләргә этәрү форсаты. Казанда гына 40 мәчеттә көн саен ифтар ашлары уза. Республика буенча аларның саны 1000нән артып китә. Бу шундый гадәт юк иде, ифтарлар үткәрергә. Без бер тапкыр гаеттә гына очраша идек, шатлана идек. Хәзер көн саен шатланабыз. Инде элек бит Рамазан мубарак булсын дип әйтә идек. Хәзер бәйрәмегез мубарак булсын дип әйтәбез, чөнки көндә безнең бәйрәмебез бар. Быелгы ифтар Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме дәрәҗәсендә узды. Казакстан, Төркмәнстан, Иран, Төркия, Кыргызстан, Үзбәкстан кебек илләрнең Казандагы генераль консуллары чакырылган иде. Төрле илләрдән килеп укучы студентлар да монда. Гарәпләр, татарлар, без монда барыбыз да бергә очрашабыз. Төрле илләрдән булсак та, динебез, ниятләребез бер булуы безне тагын да якын итә. В другие страны вообще такого нет. Минем башка бер генә илдә дә мондый ифтар күргәнем юк идем. Кайда гына булмадым, тик Казанда гына үземне өйдә кебек хис итәм. Монда шундый рәхәт.
Ифтарга килгән һәркемгә Коръәннең яңартылган Казан басмасын бүләк иттеләр. Ул ислам тарихында Татарстанның үз ролен чагылдыручы зур хезмәт. Инзилә Хөсәенова, Ләйсән Сәетов, Алмаз Зәйетдинов. Адымнар. Бүгенгә тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.